Mektebimizden direğe kaptırasınlar şu balalar. Ormın dolmu, hizmet planında okutuşu bu yapalar. Bu günlerde balalar ene şulay sәнгать мәктәбен ачу тантанасына әзерләнә. Укытучыларның да, балаларның да куанышы йөзләренә чыккан. Безнекедәй мәктәп якын тирәдә дә, республикада да юк ди алар горурланып. Менә башка районнарга барабыз, шәһәр җирләренә барабыз, конкурсларга, фестивальләргә катнашырга. Бездәге кебек иркен, матур, якты, һәр кешегә дә менә аерым бүлмә бирелгән мәктәпләр бик сирәк икән. Без менә шуның белән горурланып, сөенеп, шөкер итеп, безгә һаман да күбрәк укучылар чакырып, зур уңышларга ирешергә тырышабыз. Хактан да бинаны өр-яңадан сүтеп җыйган кадәр булган. Сәнгать мәктәбен капиталь ремонтлауга федераль бюджеттан 32 миллион сумнан артык, республика казнасыннан 23 миллион сумнан артык акча тотылган. Шулай ук Мөслим район бюджетыннан безгә 2 миллион акча мәктәпкә җиһазлар алырга, киенү шишенү бүлмәләрен җиһазландыруга, йомшак кәнәфиләр алырга, балаларга инде коридорда көтеп, ял итеп утырырга алынды. Һәм балаларыбызны инде менә шушындый мөмкинлекләр булганда, без инде безнең бурычыбыз төрле яклап аларны бүген көндә көндәшлеккә сәләтле булган балаларыбызны үстерү булып тора безнең бурычыбыз. Бинаның түбәсе тәрәзәләре алыштырылган, фасады тышланган, инженерлык коммуникациялары яңартылган, эчке өлештә дә зур эшләр башкарылган. Мәктәп ишекләрен ачып керүгә заманча дизайн белән бизәлгән холл укучыларның иҗат эшләреннән галерея каршы ала. Икенче катта иркен конференц зал булдырылган. Мәктәпнең концерт залы да аерым дизайн проект буенча эшләнгән. Сәхнә тагында зурайтылган, диварлар матур фрескалар, яктырткычлар белән бизәлгән. Концерт залына, хореография классларына кыйммәтле паркетлар җәелгән. Бию станоклары һәм стеналардагы көзгеләр дә яңартылган. Мен монда рәсем ясарга, шигырь сөйләргә, җыр җырларга өйрәнәм. Миңа монда бик нык ошый. Укытучыларым барсы да нык әйбәт һәм оста. Шуңа күрә конкурсларда күп медальләр, кубоклар, лауреат исемнәрен алдым. Миңа монда нык ошый, күңелле, рәхәт, дуслар яңа табыла. Салавыз Мухан мәктәбеннән йөрим. Миңа ошый монда. Безгә шөгыльләнү өчен бөтен уен кораллары җитә. Мәктәпнең кайсы классында нинди сәнгать төре белән шөгыльләнүләрен күрсәтүче рәсемнәр һәм мәгълүмати стендлар узата бара. Һәр җирдә видео күзәтү урнаштырылган, хореография бүлегендә шөгыльләнүчеләр дәресләрдән соң душ кыйнып чыга ала. Ремонт эшләрен безнең Мөслим хуҗалык ара төзелеш оешмасы башкарып чыкты. Инде форсаттан файдаланып минем әйтәсем килә, республика хөкүмәтенә, үзебезнең район башлыгына рәхмәт әйтәсебез килә. Шушындый матур бина сафка бастырып, балаларга мөмкинлек тудырган өчен, чөнки әле безнеке төсле мондый матур мәктәпләр республикада түгел, Рәсәй күләмендә әле юк дисәк була. Бүгенге көндә мәктәптә 7 бүлектә барлыгы 372 бала шөгыльләнә. Аларның күпчелеге рәсем сәнгате бүлеген сайлаган. 115 бала графика, дизайн, скульптура, композиция һәм кулланма сәнгать серләренә өйрәнә. Бию сәнгате бүлегендә 64, халык уен кораллары бүлегендә 48 бала шөгыльләнә. Шартларыбыз бик әйбәт. Менә шундый матур бина хәзер безнең төзекләндерелде. Җылы инструментларыбыз бар, Аллага шөкер. Балалар бик теләп шөгыльләнәләр. Минем әйтәсем килә шуны, шушындый зур составлы балалайкалар ансамбле якын тирә районнарда юк әле. Баралар дуятлар, теге аерым-аерым уйнаучылар. Һәм инде 3 ел дәвамында менә без балалар белән шөгыльләнәбез, бик күп конкурсларда катнаштык. Һәм балалар бик теләп, кызыксынып дәресләргә йөриләр. Балалар җыр сәнгате бүлегендә үз итә. Фортепиано, театр, тынлы уен кораллары бүлеген сайлаучылар да күп. Мәктәпкә авыллардан, хәтта күрше тирә районнардан йөреп укучылар да бар. Миңа монда бик нык ошый. Искесе дә бик нык ошый иде, но хәзер ныграк матур иде.
Гардеробта матуррак булды, стеналар якты төскә буялды, классларны нык матур айттылар. Сәнгать мәктәбендә балаларга барлыгы 20 укытучы башлангыч музыкаль белем һәм эстетик тәрбия бирә. Алар арасында гомерләрен өстәмә белем бирүгә багышлаган тәҗрибәле педагоглар белән бергә яшьләр дә бар. Мәктәп коллективы матди-техник базаны яңартуга үзе дә зур өлеш кертә. 7 ел рәттән иң яхшы мәдәният учреждениесе республика грантлар конкурсында катнашып, җиңүләр яулыйлар. Узган елда 100 000 сум грант тотканнар. Укытучылар арасында да грантка лаек булучылар бар. Укучыларның төрле дәрәҗәдәге конкурсларда җиңү яулавында әйтергә кирәк. Узган уку елында гына да 470 укучы регион-ара, республика, Россия күләм һәм халыкара бәйгеләрдә катнашып, 349 призлы урынга лаек булган. Алда тагын да зуррак биеклекләр яуларга язсын.